мындай конкурс техник вузларның берсендә генә түгел, бездә генә уза. Башка җирдә бер кайда юк Казанда. Бу инде 8нче конкурс. Ул башланды общежитие яшәүче бер төркем энтузиастларның шулай итеп татар милләтен күрсәтеп, татар гореф-гадәтләрен, татар телен саклап калу өчен аның башлаучысы Айрат Исмәгали, ул бездә хәзер доцент булып эшли. Алар башладылар башта бик кичкенә генә, кичәдән 2 сәгать, 3 сәгать буе татарча барырга, и шул вакытта залда кеше булуы мине дөресен әйткәндә үзгәртте карашны. Ул конкурс кирәк. Булсын ул татарчада, русчада, чувашчада, марийчада, чөнки тарихны белү, гореф-гадәтләрне саклап калу, татарча телен, татар телен саклап калу, ул безгә кирәк ул. Яшь буыннарга кирәк. Аларның бөтенесе татарча аңламый. Но утыралар, китмиләр. Менә бу көндә бу конкурска беркем мәҗбүри китермәде. Беркемне юк. Теләп килделәр, теләп утыралар, и теләп бүген көндә карыйлар менә бу конкурсны. И гаҗәбе шунда, ул бер нинди институт эчендә, дәүләт эчендә финанс яктан авырлык китерми. Бу егетләр, менә бу оештыручылар үзләре спонсорлар тауып, үзләре акча тауып, үзләре оештыралар. Бездән актовый зал, здание, башка берсе кирәк. Иң беренче ул да булса инде яз гүзәле, ягъни инде монда яз җитү белән кызлар үзләренең гүзәллекләрен һәм инде әлбәттә гүзәллекне түгел, бу инде нәфислек, матурлык конкурсы гына түгел, ә инде үзеңнең уңай якларыңны, үзеңнең тырышлыгыңны, үзеңнең барлык сәләтеңне күрсәтә алу конкурсы. Аңлавымча бит инде ул хатын-кыз ул милләтне саклаучы, ул телне саклаучы, чөнки балага да әнисе өйрәтә бөтен нәрсәне, менә бу гореф-гадәтләрне дә, менә бу телне дә. Һәм шуңа күрә хатын-кызның җәмгыятьтәге урыны бик тә мөһим. Башка мисс әллә нинди шундый конкурслардагы сыман теге кыяфәт матурлыгы, тән матурлыгы, акыл түбәнлеген генә бәйләмибез, әйме? Без хәзер бәйлибез монда татар үсеп килүче яңа буын татар ватанының, татар кызының, булачак әниләрнең инде хәзерге мәгънәлеге, аларның тирәнлеге һәм башкаларга үрнәк булырлыгы. Үз телен әйбәт иттереп белә торган һәм инде башка мөхиткә, башка тирәлеккә килеп эләккәчтен һәр вакытта да ничектер җайлаша белеп, инде үз теленнән читләшә торган булырга тиеш түгел. Әгәр дә ике татар очраша икән, кайда да булса, алар инде сөйләшәләр татарча, әгәр дә арасына бер урыс кысылса, бөтенесе сөйләшәләр урысча. Шуның өчен миңа калса, кайда гына булмасын, татар кызы инде Рүзәл әйткәнчә, булган булырга тиеш һәм барсы өчен дә үрнәк булырга тиеш. Эльвина Найжипова. Эльвине вручается лента «Яз Гузале 2016», кубок, приз от ректора Казанского государственного